Ришат, менә бүгінгі қонағыбыз турында сен нәрсе айта аласың? Білесің, Алиса, бүгінгі қонақ ул үтә талантлы, мақсатчан, үзенә ышанган кеше. Кыскача әйтеп әйткәндә, гомумән менә иратларга хас барлык сыйфатларын туплаган әлеге артист. Сиңа степ мин әле аны моңлы, үтә дә сәләтле һәм Ходай аңа талантын өйеп биргән дип тә өстәр идем. Ауропа стилендәге арт сәхнә, көтелмәгән текә сораулар, шаккатыргыч викторина биремнәре, шәп кунак белән җырлы әңгәмә. Бүген бездә кунакта күптән көтелгән кунак, үз тамашачысы татар эстрадасында үз урыны булган, алыштыргысыз моң иясе Руслан Кериметдинов. Әлі мені соңына білсейді, соңырақ сені соңыдырсың. Байытар өтекені күндеріні дейіп, Құдайға yollanırsın. Yorgularımdan, şeylerimden, küsüllerimden, Otlımı senin uzadı kikken izlerinden, Kütemeli bir vurulup vararsın deyip, Süyüvünü eğitmesen de oğularsın deyip. Эфирда Кунак Бит Шоу.